Мөселманнар Рамазанны шатланып каршы алалар. Чөнки бу айда Коръән Кәрим иңдерелгән. Раббыбыз Коръәндә әйткән: "Аъуду биллаһи минәш шайтанир раҗим. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون." Ey kişiler, indi sizge Rabbinizdan vəğəz bulup Kur'an kildi. Ул күңелдәге шикләнү, гөнаһ кылуга омтылу ширләренә шифа, мөэминнәргә һидаят һәм мәрхәмәт. Эй Мөхәммәд алейһиссалам, әйт мөэминнәргә: Аллаһның фазилаты һәм аның рәхмәте белән алар шушы нәрсәләргә шатлансыннар. Ул кешеләрнең җыйган малларыннан хәерлерәк. Ибн Умар дәвайда Анас радиллаһу анһудан риваят кылынган хадистә булай диелгән: Фадлуллахил Кур'ан ва рахматуху ан джа'алакум мин ахлихи. Аллаһның фазилаты, ниғмәте ул Коръән. Аның мәрхәмәте сезне Коръән әһленнән, ягъни мусулманнардан кылуы. Әл-Хасан әл-Басри, Ад-Даххак, Катада, Муджахид әйткәннәр: Фадлуллахил иман ва рахматуху әл-Кур'ану. Аллаһның фазилаты иман, аның рәхмәте Коръән. Раббыбыз бу аятта мөэминнәргә иманлы булганнары, Коръән әһленнән булганнары өчен генә шатланырга буйырган. Чөнки ислам динендә булу гына кешегә бу дөньяда да бәхет һәм ахирәттә дә бәхет, җәннәт китерә. Аяттан аңлашыла, мусулманнарның шатлык чыганагы ике нәрсәдә: иман белән исламда һәм Коръәндә. Аллаһның шушы ниғмәтләре мөэминнәр өчен дөнья байлыкларыннан яхшырактыр. Чөнки ахирәт ниғмәтләре хәерлерәк һәм мәңге. Мусулманнар Рамазан айында ураза тотып күп савапка ирешә алалар. Сахих Бухари һәм Муслимдә Абу Хурайра радиллаһу анһудан риваят кылынган куддуси хадистә уразаның савабы аңлатылган. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, Аллаһу Тәгалә әйткән: "Куллу амали ибни Адам лаху илля ас-сиям фа иннаху ли ва ана аджзи бихи." Адам баласының бүтән гамәлләре дә үзе өчен, илля мәгәр уразадан башка. Чөнки ул минем өчен һәм аның әҗр савабын үзем бирермен. Аллаһу Тәгалә уразаның савабын үзем бирермен дигәч, димәк, аның савабы бик күп дигәнне аңлата. Аның күләмен Раббыбыз үзе генә белә. Ураза ул олуг ибадат һәм аны үтәү кешеләрдән зур сабырлык таләп итә. Аллаһу Тәгалә Коръәндә булай дигән: "Иннама юваффас-сабируна аҗрахум бигайри хисаб." Шунлыкта сабырларга әҗр саваплары тулы итеп хисапсыз рәвештә бирелер. Шулай ук уразаның савабы башка сәбәпләр белән дә артуы мөмкин. Мәсәлән, бәрәкәтле урын, бәрәкәтле вакыт һәм кешенең үзе бәрәкәткә ия булу сәбәпле. Бәрәкәтле урынга килгәндә Мәккәдәге Әл-Харам, Мәдинәдәге Ан-Набави пәйгамбәр, Иерусалимдәге Әл-Акса мәчетләрендә кылган гыйбадәтләрнең саваплары күбрәк булачак. Бәрәкәтле вакытка килгәндә айларның иң хәерлесе Рамазан ае. Рамазанның ахыргы 10 көнендә бигрәк тә Кадер кичендә кылынган гыйбадәтнең саваплары артачак. Кешенең бәрәкәткә ия булуы ул аның тақвалыгыннан тора. Раббыбыз Коръәндә әйткән: "Иннама ятақаббалуллаху минал муттақин." Шунлыкта Аллаһ тақва кешеләрнекен генә кабул итә. Кеше никадәр тақварак булса, изгелекләре өчен шул кадәр аның савабы артачак. Шулай итеп, иманлы кеше тақвалык баскычларына күтәрелә һәм Рамазан аның өчен изгелектә ярышырга бер олы фурсат булып тора.
Allahu Teala Kur'an'da bulay diyen: Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Ey iman getirgen bendeler, sizden elek bulgan ümmetlerge farz itilgeni kebek, sizge de uraza farz itildi, belki siz takva bulursiz, günahlardan saklanırsız. Takva kişiler Ramazan ayında türlü izgilikler işlep, zor savupka erişeler. Sahih el-Bukhari'de hem Sahih Müslim'de Ebu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet kılıngan hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etken: Men sama Ramadana imanen ve ihtisaben gufira lehu ma taqaddama min zenbihi. Kim Ramazanda Allah'a iman getirip hem savap ümit etip uraza tuta, onun günahları gafu etilir. Urazanın maksadı aş yerugana tügel, belki şu ayda köp izgilikler kılıp, özünün ruhunu saflandırı, günahlar sebeple jiyilgan köngül kirlerinden şistarını. Aytkenlerge delil etip Allah ilşisi aleyhisselamның sözlerin kitirge bula. Men lem yeda kavle zuri vel amele bihi feleyse lillahi hacetun fi en yeda'a ta'amehu ve şarabahu. Kim yalgan sözlerinden hem yalgan bilen gamel kılığından tuqtamay, Allah'a onun urazasının haceti yok. Yani bu bende urazasından savap almayacak. Bari tik aş yeru hem susav tuygusu bilen gene böleklenecek. Bu hadis Sahih el-Bukhari'de Ebu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet kılıngan. Şuna göre Müslümanlar Ramazan vaxtında köbrek hayırlı ameller başkarırga, Kur'an okurga, meçitke yürürge, yetimlerge, muhtajlarga buluşurga tırışalar. Kıskaça aytkanda, her yaxşı iş izgilik. Hatta yolda qamaşaulab yatkan eyberini alıp taşlaw da, ise bir hadiste etilgençe, kardeşine aşık yüz көрсетip yılmayıvın da sadaka, yani savab bulaşak. Ramazan vaxtında kılgan dualarımız kabul edilecek. İmam Ahmed'de, Tirmizi'de, İbn-i Mace'de rivayet kılıngan hadiste Peygamberimiz aleyhisselam bulay diyen: Thalathatun la turaddu da'watuhum as-saimu hatta yuftir vel imamul adil ve da'watul mazlum. Üç türlü dua kiri kağılmaz. Avuz açkanşağa kadar uraza tutuşunun, gadil imamның hem mazlum renjitilgen kişinin duası. Ramazan ayı ol Kur'an ayı. Şunun içinde cemaat bizge bu hürmetli ayda Kur'an'a tağı da kübrek ihtibar verirge, onu okurga, onun ma'neleri turunda, tefsirleri turunda fikir yürütürge gerek. Allah'ın kitabın okuşuğa her bir harf için savab yazılacak diyen hadisler var. Şulay Ebu Umame radıyallahu anhu'dan rivayet kılıngan hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etken: İqra'ul Kur'ane fe innehu ya'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabihi. Kur'an okuyuz, çünkü ol kıyamet gününde onu okuşular için şefaatçi bulup gelir. Yani Kur'an okuşu için Allah Teala'dan onun günahları gafu ettiğini sorar. Allah sözlerin okugan vakitte hata ettiği de mümkün. Kimçiliklerimiz de vardır. Elbette bizning burç dürüsrek, yaxşırak etip okurga tırıшу. Lakin minnen bolmay dep qol siltaw dürüs bulmaz. Her birimizge halinden kilgençe okurga gerek. Sahih el-Bukhari'de hem Sahih Müslim'de Ayşe anamızdan rivayet etilgen şuşunday hadis var. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem etken: "Ellezî yakra'ul Kur'âne ve huve mâhirun bihi ma'as-sefaratil kirâmil berara. Vellezî yakra'ul Kur'âne ve huve aleyhi şâkkun lehu ecrâni." Kim usta etip Kur'an okuy, ol hürmetli ferişteler derecesine erişir. Ağırlık bilen Kur'an okuşu,
2 әҗер савапка ия булыр. Шулай ук бу айда без ифтар мәҗлесләре үткәреп, Аллаһы Тәгаланың рәхмәтенә ирешә алабыз. Ат-Тирмизидә, Ибн Маҗадә, Ан-Насаидә, Зайд ибн Халид аль-Җухани радиллаһу анһудан риваят кылынган хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Ман фаттара саиман кана лаху мithlu аҗрихи, гайра аннаху ла янқусу мин аҗри ас-саими шайъан." Кем ураза тотучыны ифтар кылдырса, ягъни авыз ачтырса, аңа ураза тотучының әҗере булыр. Шулай ук ураза тотучының әҗере дә кимемәс. Кайсы бер кардәшләребез төрле Аллаһы Тәгалә тыйган гамәлләр эшлиләр. Алардан арына алмыйлар. Мәсәлән, тәмәке тарту кебек һәм башка гөнаһлар кебек. Рамазан айында ураза тоту бу яман кылыкларынан кытылуга ярдәм итәчәк. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дигән: "Ида дахала шахру Рамадан, футтихат абвабус самаи ва гулликат абвабу джаханнам ва сулсилатиш шаятин." Рамазан айы керсә, күк капкалары ачылыр, тамук капкалары ябылыр. Шайтаннар зинҗирлар белән бугауланырлар. Икенче риваяттә футтихат абвабур рахма, рахмат капкалары ачылыр диелә. Шуңа күрә дә Рамазанда ураза тоту күпкә җиңелрәк. Моны ураза тотучы һәр мөмин үз тәҗрибәсеннән чыгып әйтә ала. Чөнки хадисләрдән күрүебезчә, Рамазанда бузыклыкка кытыртучы шайтаннар әзрәк булачак. Тура юлда булучыларга Раббыбыз үзенең мәрхәмәтләрен, ярдәмнәрен насип итәчәк. Аллаһы Тәгалә киләчәк Рамазан айыбызны да мөбарәк кылсын. Шушы бу айны ахырына кадәр тотып бетерергә насип итеп, киләсе Рамазаннарны да күрергә насип әйләсен. Барчаларыбызга да уразаларыбызны төгәл итеп, җиренә җиткереп тотып, күбрәк әҗер савапка ия булып, Раббыбызның мәрхәмәтенә, ризалыгына ирешергә насип әйләсен. Ва aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iri jama'atil muslimin innahu huwal ghafurur rahim as-sami'ud du'a.